абыстайлар, келген қонақлар, бүгін біз сіздің білән шушы мәжіліске жиылдық. Бұл біздің Татарстан хатын қызларының Муслима иҗтимагый оешмасының құрылтайы. Мөхлисә ханым бу бинең туына 145 ел, беренче мөселман татар хатын кызларының құрылтайы узуга 97 ел үтүгә багышлана. Сәйдина Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи аҗмаин. Я Раббим Аллах, я Раббим Аллах, я Раббим Аллах. Нәрсәләр эшләдек? Менә шушы сизәне хәтерлисез, широкоформатный печать дигән әйбер торды Киров урамында. Аның башында әллә нәрсәләр, кулында тамук кисәве. Иң беренче шуны алдырдык та, Фәндәс Сафиуллин ишетеп калган, шуннан депутатларга әйтеп 70 не алдырдык әхлаксыз бу ниләрне. Әхлаксыз рекламаларны. Югары класс укытучылары 9-нчы, 10-нчы, 11-нче класс егетләр укытучы яза тактага, ә бит 10-нчы, 11-нче классның егетләре кая карап утыралар җәмәгать. Шуннан укытучыларга без юбка кигердек. Аллага шөкер. Инде Джордж Бушка хат яздык. Нишләп син Американы суга батырасың бит? Хәзер әйдә Аллаһ Тәгаләгә кайтыйк, ул Иракны басып йөрик. Ул хатлары килде. Аннары соң уен автоматлары, казинолар безне яклап чыкты. Ленинградның телестудиясы анда безнең үзебезнең татар җигете эшли икән. Казинолар, яулык мәсьәләсе җәмәгать. Шулай итеп җәмәгать без бөтен Русия хатын-кызларына яулык бәйләттек, Аллага шөкер, Аллага шөкер. Раки сыраханасын алдырдык, Сатварини мира. 4 ел, менә мин сезнең арада да кешеләрне чакырдым. Чыгык шул Сатварини мирага каршы дип. Кайтып гаиләләрне әйткәннәр дә бер әби килде мине якларга. 4 ел буе Сатварини мирага каршы мин бик рәхмәтлемен эфир телекомпаниясына. Алар яклашты, алар безгә ярдәм итеште. Балаларыбызны телен утмасын дибез. Җәмәгать, кулагыз ишетсен. Бу Аллаһ Тәгаләнең биргән нигъмәте безгә. Ана телен белмәгән бала нинди бала була инде ул? Үткән ел мин бик зур теге ниләр кичердем, юксынлар кичердем дип әйтим инде. Газета ябыла, ул нигә кермәгән дип инде. Менә Аллаһка шөкер, Аллаһның рәхмәте белән Илдар Баязитов менә шушы хәзрәтебез чакырып алды да, Аллаһка шөкер, 2 саныбызны инде менә нәзарәт булышкан иде. Мин нишләргә белми аптырап йөргән вакытны шушы мәчеткә мине эшкә чакырдылар җәмәгать. Илмира апа менә бу 80-нчы еллардан алып бүген көнгә хәтле эшләгән эшләрне бер дә аны бер көндә дә сөйләп бетереп булмый. Әлбәттә күп әйберләрне ул уныткандыр да инде. Изге эшләрне эшли дә оныта ул. Эшли дә оныта. Пәйгамбәрбез дә шулай кушкан, шулай бит. Яулык мәсьәләсе белән түгел, башка мәсьәлә булса, шул теге сыра ракет бар иде. Прибыльный советник премия астында, шунда да җире. Югыйсә бит була депутат кызып халыкны җыярга да Аллаһу акбар дип кычкырып, чөдә бирсен. Матуритет интересе бар инде, о дипломатиясе бар. Кычкылар бар, яшьләр үрнәк алыгыз Илмира ападан. Матурлык белән дипломатия белән кычкырмыйча дипломатия итмичә инде. Безнең белән менә Мансур хәзрәт әйтеп киткәнчә, Казан шәһәре мэриясе белән аңлашып, дипломатик юл белән һәр вакытта да ниндидер мәсьәләне шишкәндә, әйдәгез бергәләп шушы мәсьәләне шишик әле. Әйдәгез мөселман халкыбызны, татар халкыбызны үстерү өчен шушы өлкәдә сезнең ярдәмегез тисен әле, шушыны шушлайлап эшлик әле дип, әйбәтләп башта безгә әйбәтләп аңлатып, аннан соң инде җибәргән хатларыгызны дөрес иттереп без аны югары җитәкчеләребезгә тапшыру өчен зур эш башкарасыз. Бу сезнең олы талантыгыз, милләтләрнең үзара дус булып аңлашып, һәр вакытта да безнең Татарстаныбыз аерылып тора, милләтләр белән диннәрнең үзара дус тату булулары белән. Шуңа күрә дә бу эшчәнлегебез дәвам итсен, һәм сезнең эшләрегез дә уңышлар. Ходай үзе рәхмәтеннән ташламасын. Бик зур Мөхлисә буйга багышлап оештырылган. Бу да бит бик киләмле гыйлем, бик киләмле һөнәр, бу тапшыру. Бу бит инде безнең бүгенге буынга Мөхлисә буй турында тапшыру, бүгенге буынны киләчәккә тапшырып, үзебез турында тапшырып калдыру дигән сүз. Шушындый мәҗлесләргә яхшы имамларны артылып, Аллаһ Тәгаләнең аятләреннән дә хәбәр булырга кирәк. Ичмасам берничә килеп монда Аллаһ сөйләши, Аллаһның аятләреннән хәбәрдар булып, алып китәргә кирәк.
Allah'ın rahmeti olsun size, başınız kadar. Bana kararla taşırma. Ben hayır size gün sayın dua kılam. Elhamdülillah minde Peygamberimizin vasiyet edip kaldırılan zikirleri var. Şunlar zikirde iltek iş okuyunda sizlere hakkılan işitiriz. Ey Rabbim balalarına, ehl-i İslam kardeşlerimizde mihriban, şefkat, tevfik, müstakiydi de şular hak yıllarda yaşar, haklı üzere amel kılsalar idi, ilimiz tırış olsa idi, günlerimiz bakitle olsa idi deyip dua bir günde kalmayın. Siyasi işçilikte kilgende, tiliyiz mi biz, tileniyiz mi, biz halkımızlar siyasetten şiddet duramıyız şu. Bir de patlaşması olur siyasette, lakin ne işliysin, şimdi katlavlı zamanda yaşayız. Soğuşlar bulup durar. Yani bu günlerde yine Ukrayna halklarını düzeltip, titrendirgiç hallerini düzeltip durduk. Yani sonradan şiddet olanı biz bilmeyecekler. Şimdi biz balalarımızı soğuşta patlaşır için, onda eren için üstürmeyiz onlarımızı. Çünkü biz onlarla şiddet alıp duramayız. Hem bu fikrimizle ciddirgeniz elbette. Onları Müslümanların yokluğu meselesinde şuna yok. Bir karşılıklı zamanda yaşıyoruz. Kama oryanında bulunan hallerle. Aslında biz kurmamışka savaşıp yapamayız. Kimdir şundan da sebep bilen kulga alıngandır yine. Lakin onda bulunan tiskari hallerini biz de kurup durarız. Hem bunda da bizim fikrimiz var bir şekilde iştir. Gayb ve bulmadan Müslümanlara gerekmeden cezalar faydalanırlar, kullanırlar. Hem siz de bu meseleden yeniden girişesizdir.